Язмышымның булды төрле чагы. Тискәресен күрдем, уңай ягын. Дус булып ул хисләремне сатты. Жәлләмәде, суга тотып атты. Беттем дидем, судан тартып алды. Дөрләп торган кайнар утка салды. Йылдыз бул дип, кире күккә чөйде. Кояш дип, канатларым көйде. Пештем, яндым, калдым сөяк кенә. Көчкә тибә мискин йөрәк кенә. Сындырырлык итеп сыны язмыш. Язмышлардан күрәм, юктыр узмыш. Күрсәтте юл, алда ал чәчәкләр, уйнап оча гамсез күбәләкләр. Бу манзара карыйм, тагын упкын. Язмышыма калдым әсир, тоткын. Алга атла дип максат куйды. Язмышымның татлы тәмен тойдым. Оҗмах бакчасына кертте кабат. Пышылдады: син тормышны ярат. Башың имә, син үзеңне ярат. Айгөл Вәлиуллина.